Барча мактау данлаулар җир һәм күкләрне, кешеләрне һәм җиннәрне юктан бар кылучы Аллаһ Тәгаләгә генә тиешле. Ул Аллаһ Тәгалә кешенең теленә сөйләшү нигъмәтен бирде. Һәм Аллаһны бер дип танучыларның һәм иман әһелләренең йөрәкләрен ислам һәм ныклы инану белән нурландырды. Пәйгамбәрбез Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи ва саллям 40 яшендә Аллаһның илчесе булды. Ул сайлап алынган, мактаулы зат, бөек шәхес, барыбыз өчен дә үрнәк кеше. Аллаһның сөекле кулы, мусульманнарның атасы, аны ярату, аңа буйсыну, ул Аллаһны яратуга, Аллаһның рәхмәтенә ирешүенә олы сәбәп. Аллаһ кемне теләсә, шуны үзенең нурына күндерер. Ул күкләрнең һәм җирнең нурландыручысы, күкләрнең һәм җирнең нурларын бар кылучы. Раббыбыз пәйгамбәрен ислам нуры белән нурландырды һәм галәмнәргә рәхмәт итеп җибәрде. 3 ел яшерен дәгъваттан соң пәйгамбәребезгә Шугара сүрәсе 214 аят инде. Аузу биллаһи минеш шайтанир раҗим ва анзир аширатакал aqrabin. Якыннарыңны Аллаһ газабы белән куркыт. Расулуллаһ абыйсы Абу Талибның яклавына ышангач, Сафа калкулгына менеп, якын туганнарына мөрәҗәгать итте. Эй Курайшлылар, үзегезне уттан коткарыгыз. Эй Мөхәммәд кызы Фатима, үзеңне уттан сакла. Бер кеше икенче кешене иманлы итә алмый, бу мөмкин түгел. Берәү үзе иманлы булып, изге гамәлләр кылып, хаклыкка сабырлык белән чакырса, бәлки Аллаһ теләсә, дәгъватының нәтиҗәсен бу дөньяда күрер. Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва саллям һәр даим Аллаһ әмр иткәннәрне үтәде, һәм нәтиҗәдә аның әхлагы да Коръан булды. Аның дини йөрәгендә, уйларында һәм гамәлләрендә булды. Шуңа күрә сахабалар аны тыңладылар, аңа иярделәр һәм буйсындылар. 13 ел Мәккәдә ислам диненә чакыргач, мусульманнар Мәдинә шәһәренә һиҗрәт кылалар. Беренче ислам дәүләте барлыкка килә. Бу чор иманлы кулларның җәмгыяте нинди булырга тиеш икәнлегенә мисаллар белән бай. Мәсәлән, ансарлар белән мухаҗирларның Аллаһ ризалыгы өчен туганлашуы, берләшүе. Адәм баласы акыллы зат, ләкин тәкәббүрлеге аны түбәннәр рәтенә төшерә. Мәсәлән, Раббысы каршына басачагын уйлый. Мусульман Раббысы каршына басачагын уйлый, шуңа динен саклый. Күфрлек кылучы Раббысын танымый, ә мунафик камыш кебек. Су китсә корыда кала, су килсә юштә утыра. Аңа ике чиракта да уңайлы. Ягъни мунафик мусульман белән инкар итүче арасында үзен яхшы хис итә. Гулумул Куръан фәне һиҗрәткә кадәр ингән һәрбер аят сүрәләрне Мәккә шурына, ә һиҗрәттән соң ингәннәрен Мәдинә шурына кертеп карый. Мунафикларны зикр кылган, аларның дингә һәм исламга, ислам җәмгыятенә булган явызлыкларын күрсәтүче, аларны кем икәнлеген фаш итүче аятлар, сүрәләр Мәдинә шурына кертеп карала. Кеше тумыштан алдакчы, кыланчык, күз буяучы булып тумый. Моны бөтен кеше дә аңлый. Адәм баласы дөньясын ныграк яратса, Раббысы Аллаһ белән арасын ерагайтса, шайтан аның йөрәгенә хөсетлек сала. Аның йөрәгендә дошманлык уты кабына, ул бик куркыныч авыру белән зарарлана. Һәм гамәлләре тышкы яктан төзек кебек булып күренсә дә, эше буш була. Шундыйларның берсе Габдулла ибн Убай исемле кеше. Ул Мәдинә патшасы булырга җыенган вакытта кинәт Расулуллаһ Мәдинәгә килде. Һәм кешеләр аны ташлап пәйгамбәр янына күчтеләр. Бу зат пәйгамбәр аны хакимияттән мәхрүм итте дип санаган һәм яшерен рәвештә аңа нәфрәтләнгән. Дөнья нигъмәтләреннән куры калу мөмкин икәнен күреп, Бәдр сугышыннан соң бу кеше күңелендә мөшрик булып калса да, тыштан ислам динен кабул итте. Тышкы яктан ислам динен кабул итсә дә, ул җәмгыятьтә туткан дәрәҗәсен мусульманнарга каршы кулланды. Мәсәлән, Ухуд сугышы алдыннан 2 гаскәр бер-берсен күз күреме ераклыгына күреп торганда, 300 кешелек гаскәрне яу кырыннан алып китте. Бәну ан-Надир кабиләсен, Яһуд кабиләсен мусульманнарга каршы котыртты. Үзенең кем икәнлеген шун йөзен фаш итте.
Кеше алдый башламыйча, аның турында ул алдакчы дип әйтеп булмый. Сүзендә тормаса, вәгъдәсен күп тапкырлар бозмыйча, аманәткә хыянат итмичә, аның турында ул гадил түгел, мунафик дип әйтеп булмый. Йөрәгеңдә күфрлек уты яна торып, шын мусулман булып булмый. Мусулман була торып, Аллаһ әмерләрен тиешенчә үтәмәсәң, үзгәрмәсәң, буйсынмасаң, Аллаһның рәхмәтенә ирешеп булмый. Коръәндә 114 сүрә бар. Анда иман китереп, буйсынган мусулманнар турында аңлатучы Муъминун сүрәсе һәм инкар итүче турында аңлатучы Кафирун сүрәсе бар. Муъминун 23-нче сүрә, Кафирун 109-нче сүрә. Игътибар белән карасак, Коръәндә мунафиклар турында бәян итүче Мунафиклар сүрәсе дә бар. Һәм ул Коръәннең урта бер җирендә, Муъминун һәм Кафирун сүрәләре арасында. Муъминун сүрәсе 118 аяттан тора. Ул Мәккә шәрында ингән. Беренче аятында уңышка ирешүче кешеләр турында Аллаһ Тәгалә әйтә. Qad aflahal mu'minun. Шынныкта хак мусулманнар, хак муъминнар газаптан котылып, мәңгелек бәхеткә ирештеләр. Аллаһка иман китерү, аны тану, аңа омтылу, ул инде зур уңыш. Муъминун сүрәсе ничек матур башланган булса, шул кадәр искиткеч матур тәмамлана да. Ва кур рабби гафир вархам ва анта хайрур рахимин. Эй пәйгамбәр, Аллаһыга мөрәҗәгать итеп, һәм аннан сорап әйт: Раббым, гөнаһларымны гафу ит һәм рәхимле бул. Дөрестлектә син рәхимлек кылучыларның иң яхшысы. Синең рәхмәтең киң һәм изге гамәлләр кылучыларны шулгап ала. Муъминун сүрәсеннән соң Нур сүрәсе килә. Игътибар иткән кешеләр өчен нинди матур эзлеклелек. Иман китермичә, изге гамәлләр кылып, Аллаһка якыная башламыйча, Раббыбызның нуры ирешмәячәк. Башта иман китерү, аннары Аллаһның нуры. Муъминун сүрәсе, аннары Нур сүрәсе. Нур сүрәсе Мәдинә шәрында ингән сүрәләр рәтенә керә. Һәм ул яңа гына оешкан мусулманнар өчен иде. Аллаһ Тәгалә бу сүрәдә үзенең күкләрнең һәм җирнең нуры икәнлеге, әмерләре, тыюлары һәм җәзалары турында тәфсилләп аңлатып бирә һәм аятның ахырында кисәтеп әйтә. Әла инна лиллаһи ма фис-самавати вал-арди қад я'ламу ма антум алейхи ва яума юрҗа'уна илейхи фаюнабби'ухум бима амилу валлаһу бикулли шай'ин алим. Бер Аллаһ кына күкләр һәм җир, һәм анда булган барлык нәрсәгә ия икәне сезгә билгеле булсын. Сез кафир һәм гөнаһлы яки тугры һәм итагать итүче булсагыз да, ул сезнең уйларыгызны белә. Аның әмерләрен һәм үгетләрен бозмагыз. Алар бөтенесе дә аңа кыямәт көндә кайткач, Аллаһ кешеләргә дөньяда нәрсә кылганнарын хәбәр итәчәк һәм аларга моның өчен әҗир һәм җәза бирәчәк. Дөрестлектә Аллаһ һәрбер нәрсәне белә. Мусулман белән инкар итүче арасында мунафик. Коръәндә сүрәләр тәртибе буенча да 200ләрнең урыны уртада тора дип әйтелде. Мунафиклар сүрәсе шулай ук Мәдинә шәрында ингән. Аятлар саны нибары 11 һәм сүрәнең нәкъ уртасында алар турында тәфсирләрдә булай әйтелә. Әгәр аларга исламга һәм пәйгамбәргә хак ышану белән килегез, Аллаһның Расулы сезнең өчен Аллаһыдан гафу сорасын диелсә, алар башларын читкә буралар. Һәм син аларның Аллаһыдан гафу сораудан баш тартуларын күрерсең, һәм алар тәкәбберләнүчеләр. Алар өчен бер тигездер. Алар өчен Аллаһыдан ярлыгын сорасаң да, сорамасаң да. Әлбәттә, Аллаһ аларны һич тә ярлыкамас. Аллаһ мунафик булган фасикларны туры юлга күндермәс. Мунафиклар сүрәсеннән соң Мәдинә шәрында ингән тагабун, ягъни алдану, ягъни үз-үзеңне алдавыңны фаш итү сүрәсе килә. 9 аят бары тик. Яума яҗма'укум лияумил җам'i залика яумут тагабун. Аллаһ сезне бер көнне җыяр. Кыямәт көндә җыеп хисап алу өчен. Бу хисап өчен җыелган көн шын алдану көнедер. Инкар итүчеләр, ягъни Кафирун сүрәсе, Муъминун сүрәсе кебек Мәккә шәрында ингән һәм Коръәннең ахырында урнаштырылган. Аллаһ 6 гына аятлык сүрәдә үзенә буйсынмаган кулларына соңгы сүзен әйткән кебек нокта куя. Ва ла антум абидуна ма а'буд лакум динукум валиядин. Һәм сез
мин гыйбадат кыла торган Аллаһыга гыйбадат кылучы түгелсез. Сезнең ялган динегез үзегезгә булсын, һәм минем хак динем үземә. Бүгенге җомга вагазын хадис белән тәмамлыйсы килә. Бухаридан китерелгән җыентыкта Абу Хурайра радиллаһу анху сүзләреннән риваят ителә. Бер вакыт Аллаһ илчесе кешеләр белән сөйләшкәндә аның янына бәдәви килде һәм сорады: "Кайчан кыямәт килер?" Бераз вакыттан соң Аллаһ илчесе җавап бирде: "Сакларга бирелгән нәрсә халак ителгәч, шул вакытта кыямәт килгәнен көт." Бу чиракта сакларга бирелгән нәрсә дигәндә сакларга һәм буыннан буынга җиткерелгә тиешле шәригать белеме, ягъни ислам дине күздә тотыла. Аллаһ субханаһу ва тәгалә барчабызны хак мусульманнардан булуыбызны, динебезне саклаучы, дәвам итүчеләрдән кылсын. Тәкәбберлектән, мунафиклыктан, көфрлек кылудан үзе сакласын. Монда җомга намазы укыйм дип килгән һәммәләребезне җәннәтләрендә безне җыйсын. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه السميع